Эфирда хабарлар шығарылышы исәнмісіз? Студияда Аделия Бурханова. Бүгінгі программада. Мәгариф хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Сплели более 11 тысяч квадратных метров сетей. Зәйдәге маскировка шелтәре уру цехына тиздән бір еш тола. Видим, что вторая кто-то бегает. Ул аларга икенче гомер бүләк итә. Наталья Петрова үз йортында яралы кошларны тәрбияли. 5 октябрь халыкара укытучылар көне буларак билгеләп үтелә. Бу уңайдан уздырылган чара быел да педагогларны үзенә җыйды. Намуслы хезмәтләре өчен бер төркем мөгаллимнәр бүләкләнде. Бәйрәм чарасыннан безнең репортаж. Энергетик мәдәният сарайында укытучылар көненә багышланган бәйрәм тантанасы тамаша залына иң лаеклы үз эшенә бирелгән педагоглар чакырылган. Алар арасында мәктәп директорлары, укытучылар һәм тәрбиячеләр, мәгариф ветераннары да бар. Һөнәри бәйрәмнәре белән район башлыгы да тәбрикләде. Заман таләпләренә туры китереп оештыру, күңел биреп эшләве район мәгариф нәтиҗәләре ягында чагыла. Авырлыклардан курыкмыйча, үз һөнәрегезгә тугры калуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Бәйрәм чарасы хезмәтләрендә зур тырышлык куйган педагогларны бүләкләү белән дәвам итте. 120 укытучы төрле дәрәҗәдәге бүләкләр алды. 3 дистәдән артык мөгаллимгә район башлыгының мактау грамотасы тапшырылды. Бу көнне хөрмәтле мөгаллимнәргә сәхнәдән бик күп җылы сүзләр, изге теләкләр яңгырады. Шәһәр һәм район коллективлары, мәдәният бүлеге хезмәткәрләре музыкаль сәламнәре белән куандырдылар. Аделия Бурханова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре. Мәктәп директорларының чираттагы семинар киңәшмәсе район башлыгы катнашында узды. Җитәкчеләр узган елгы дәүләт йомгаклау аттестациясе нәтиҗәләре турында сөйләштеләр. Киңәшмә хакында тулырак киләсе видео язмада. Район белем бирү йортлары җитәкчеләренең традицион семинар киңәшмәсе Татар гимназиясендә үтте. Җыелышта 9-11 сыйныф укучылары тапшырган бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре хакында сүз барды. Төп доклад белән район мәгариф идарәсе башлыгы Эрнест Сәфәргалиев чыгыш ясады. Ул һәр мәктәптә укучыларның дәүләт имтиханнарын ничек тапшыруларын анализлады. Гомуми нәтиҗәләр буенча узган уку елы алдагы еллар белән чагыштырганда түбәнрәк булуын күрсәтә. Имтихан күрсәткечләре канәгатьләнерлек булмаган мәктәпләргә моның өстендә эшләргә кирәклегенә басым ясалды. Бу уку елында экзаменнарны яхшы нәтиҗәләргә тапшыруны бурыч итеп куйды район башлыгы. Аделия Бурханова, Максим Майоров, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре. Зәй мәктәпләрендә 700-дән артык педагог балаларга белем һәм тәрбия бирә. Гомеренең күп өлешен балалар укытуга багышлаган мөгаллим турында булыр киләсе сюжетыбыз. 4-нче мәктәп укучылары рус теле һәм әдәбияты дәресен көтеп алалар, чөнки яраткан укытучылары Фаине Сабирҗанова һәр дәресне кызыклы итеп алып бара. Инде 40 елдан артык ул балаларга белем һәм тәрбия бирә. Эшли башлаган елларда булган укучылары белән хәзерге заман балаларында аерма булуын, бүген аларның телефон, интернетка өстенлек бирүләрен яшерми укытучы. Беренче елларда, мин эшли башлаган елларда балалар күбрәк укыйлар. Китап белән күбрәк мәшәкать булган иде аларның. Ә хәзер әзрәк укыйлар. Күбрәк телефонда утыралар. Шигырьләрне бирсәм ятларга, аларны тоже эзлиләр интернетта. Фаине Фаид кызының дистә еллар буе үз һөнәренә тугры калуы сокландыра. Ул кайчандыр кичкенәләрне кулларыннан тотып язарга да, аннан соң рус әдәбиятына карата хөрмәт тә уята. Укучылары арасында кемнәр генә юк. Зур уңышка ирешкән шәкертләре белән остаз чын күңелдән горурлана. Яхшылык белән искә алам. Аларның алган премияларының грантлар буенча мин сокланам. Сценарага барып карасам, бик матур күренәләр миңа. Иң яхшы минем укучыларым Айдар Сулейманов, шундый матур малай, тыйла миңа шундый матур җырчы булып. Үз эшенә җаны тәне белән бирелгән һәркемгә дустана мөнәсәбәтле педагогны коллективта да хөрмәт итәләр. Хезмәттәшләре аның турында уңай фикерләр генә җиткерә. Фаина Фаизовна – опытный педагог, интересный человек, всегда творчески подходит ко всем мероприятиям, умеет увлечь детей литературой. Ее ученики всегда принимают активное участие в различных конференциях, конкурсах и
занимают довольно-таки высокие места. Адилия Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Барысы да фронт үшін. Шунды девиз белән Зейдә хәрбиләр өчен маскировка шилтәре уру цехы эшли. Биредә күбрәк өлкән яшьтәге әби апалар хезмәт куя. Аларның эше белән без дә танышып кайттык. Ой, куда ты не ходил бы ты, Ванюка, солдаты? Бу хәрбиләр өчен әзерләнә торган шелтәр үрү цехы. Ул махсус хәрби операция башлангач ачыла. Тиздән изге күңелле волонтерлар төркеменә 1 ел була. Шул вакыт эчендә 800-гә якын шелтәр ясап, хәрбиләрне саклау өчен зур тырышлык куела. Плели более 11 тысяч квадратных метров сетей. Это около 800 штук готовых. Они уже на позициях, они работают. И очень многим спасли жизни. И у нас есть именно отзывы, что именно наши сети им помогли. Берәүләр кисә, икенчеләр үрә, әзер булган шелтәрне эшенә егетләр өчен кирәк ярагын салып, капчыкка да тутырып куялар. Светлана ханым иртәнге сәгатьләрдән кичкә кадәр шелтәр үрүдә. Ул мобилизацияләнгәч, аның һәр көне биредә уза. У меня сына забрали в октябре. Я не могла дома сидеть. А так в основном стараюсь каждый день. Если уже не придешь, уже внутри горит. Илдә сугыш барганда күпләр тыныч кына өйләрендә утыра алмый. Үзебездән бераз булса да өлеш кертергә тырышабыз диләр. Шелтәр үрергә килүчеләрнең күбесе 60-тан узган әби апалар. Иң олысы 8-нче дистәсен ваклый. Мы такие патриоты, мы уже воспитаны при пионере, комсомоле, и что мы должны помогать воинам. Мы даже плачем, вот помогаем. Если даже мы одного бойца спасем с этими сетями, то мы уже победили. Маскировка шелтәрләре күп әйберләрдән каплап, гомерләрен саклап кала. Егетләрдән килгән рәхмәт сүзләре волонтерларны тагын да рухланып эшләргә этәргеш бирә. Да, наша добрая энергетика в сетях, они чувствуют наши солдаты. Адилия Бурханова, Денис Сыпатов, Зей хәбәрләре. Яралы кышларны ярдәмгә мохтаҗ җәнлекләрне терелтүче Наталья Петровна олы йөрәкле димичә булмый. Ул аларга икенче гомер бүләк итә. Петровлар хуҗалыгындагы канатлы дусларны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. В руки он идет спокойно, достаточно таки, особенно, то есть купаться он любит. Наталья Петрова үз тәрбиясендә яшәүче Миләш Шипшыгы турында озаклап сөйли ала. Кошчык алар хуҗалыгына очраклы килеп әләгә. Урамда уйнап йөргән балалары табып алып кайта. Гуляли возле площадки, видим, что вторая кто-то бегает. Сначала думали, что это какая-то мышь или что-то наподобие такого. Подошли, увидели, что птица какая-то маленькая. Бегала от нас. Мы ее поймали, я положил ее в рюкзак. Ну, с собой рюкзак взял. Менә 2 ел инде Миләш Шипшыгын кечкенә баладай тәрбиялиләр. Ризыкны сайлап кына күбрәк баллы җиләк җимеш, чи ит, шикләүкне яратып ашый ул. Кәефе булганда кош сайрый башлый. Аның тавышыннан өй иши яңгырап тора икән. Кошның су куенырга яратуында яшерми Наталья ханым. Так, вот мы сейчас ему ставим емкость для воды, для того, чтобы он искупался. Сейчас попробуем. Так, айда, не бойся. Миләш Шипшыгыннан кала Петровлар йортында Дубанос имән-борын дигән кошта яши. Имән-борын каты җимеш орлыкларын шикләүкне җиңел ватып ашый. Исеме дә шуннан килеп чыга. Бүген ул биредә тернәкләнү уза. Птичку эту мне привезли с Альметьевска, то есть через наших заинских волонтеров. Он у нас с начала июля пришел, совсем был плохой, то есть у него сломана нога, у него сломано крыло, то есть птица вообще даже сидеть не могла. Моңа кадәр Петровлар хуҗалыгында мәче башлы ябалакта яшәгән. Бу кошка карата Наталья Петрованың аерым мәхәббәт. Тернәкләнеп ябалакны иреккә җибәргәндә кошлар яратучы ханым күз яшьләрен тыеп кала алмый. Иди, моя милая, иди, чтобы все у тебя было хорошо. Я тебя очень сильно люблю. Петровлар йорты кечкенә зоопаркны хәтерләтә. Балаларын да шул мөхиттә үстерәләр. Аларда да табигатькә карата ихтирам хисе тәрбиялиләр. Адилия Бурханова, Денис Сыпатов, Зей хәбәрләре. 2 октябрьдән Татарстан басма матбугат чараларына ташламалы бәядән язылу 10 көнлеге башланды. Сез яратып укый торган район газеталарына язылып калырга һәммәгезне дә чакырабыз.
Зәйф уклары һәм Новый Зай район газеталарына 2024 елның 1 ярты еллыгы өчен язылу кампаниясе башланды. Ул 31 декабрьгә кадәр дәвам итә. Бәясе 906 сум 42 тиен. Газета яратучылар өчен сөенеч октябрьнең 2-ннән 12-сенә кадәр ташламалы бәядән 842 сум 88 тиеннән язылып калырга мөмкин. Моның өчен бары тик почта бүлегенә яки хатташучыга мөрәҗәгать итәргә кирәк. Җомга көнгә булган хәбәрләр чыгарылышы шуның белән тәмам. Мин сезнең белән сау буллашам. Ялларыгыз файдалы үтсен.